Bu devlet politikası bu. Illegalar Евразийство деген нәрсәне төзергә тырышканнар. Менә бу 2004 елга хәтле менә шул сәясәт бар. Дугинның сәясәте. Хәзер Дугиннан соң Украина бу сәясәтне ничек төгәтергә? Украинадан соң бу сәясәтне ташладылар Евразийство деген. Хәзер русский мир алар. Зиннур әфәнде, сез инде менә бүгенге пикетка Рафис Кашаповны яклап чыгучыларның берсе. Менә инде Рафисны кулга алганнан соң байтак көннәр узды. Сездән инде фикерләр бүгенге көндә. Нәрсә дип әйтергә кирәк? Монда көннән-көн режим көчәя. Тоталитар режим дип әйтергә кирәк. Кеше хокукларын аяк астына таптадылар инде. Хәзер бер нәрсә дә әйтергә ярамый безгә. Без бер нәрсә дә уку мәктәпләрне яптылар. Татарча уку бетте дип әйтергә була. Шул 2-3 сәгать кенә хәтта татар мәктәпләрендә дә. Нәрсә дип әйтим? Менә империя үзенең логик юлына бара, үзенең юлы буенча бара. Аның төп юлы башка милләтләрне бетерү. Төп юлы урыслаштыру. Әгәр дә урыс булмасаң, урыслашу юлыннан бармасаң, калган халыкларны төрмә көтә. Я бөтенләй кырылып бетү көтә. Шушы 2 елның берсе. Ул 500 ел буе барды һәм шуның барачак дип уйлыйм. Пока Россия беткәнче башка халыкларны бетерү барачак. Аның бүтән политикасы урыс булмаган халыкларны бетерү. Хәтта бу империя үзенең туганы менә украиннар дип әйтим. Украина. Бер туганды биргән Украинада җирләрен алды, Крымны алды, Донбассны алды һәм сугышны дәвам иттерә. Мин нәрсә дип уйлыйм? Вакыт күрсәтер, бу сәясәт инде. Россия барган сәясәт бары бетәчәк ул. Барбар бу дәүләт монда юл белән бара алмый. Кешелек дөньясы моны белә. Һәм кешелек дөньясы башка халыкларны яулап алырга кул куймас, юл куймас дип уйлыйм. Менә 282-нче маддә бу инде милләтара, халыкара низаклар тудыру белән бәйле. Шушы маддә популярлаша бара түгелме? Әлбәттә, менә советлар заманында без бит инде ул кешеләр белә идек. Менә кимдә кем советлар хакимияте белән риза түгел. Я берәр сүз әйтсәң 58-нче статья бар я. Урысча әйткәндә 58-я статья. Анда теге психушкаларга тыгалар, кешеләрне төрмәгә нитәләр, ширтәләр төрмәдә. Хәзер аның урынын алды 282-нче статья. Аны теләсәң ничек итеп борырга була. Тегеләй дә борырга була, булай да борырга була. Менә мәсәлән, хакимияттәге бер кеше башка кешене ошатмады икән, бер инде сәбәбен табып, аны төрмәгә дә тыга. Ягъни монда сәбәп тә кирәк түгел. Үзләре табалар. В общем, дөресен әйткәндә, бер нинди закон да эшләмәй, монда үстән теге утырган режим и прокуратурага да, следственный комитетка да бөтенесе шул әмер генә биреп яталар, буйрык кына биреп яталар. Ягъни безнең менә монда утыру, әгәр дә без шамадак икән, шундый кап китәләр, нитәләр, бер нинди закон монда Россиядә эшләмәй. Хукук дәүләте юк. Менә русский мирда без юк анда. Новая Россия. Юк. Русский мир дигән. Урыс булырга тиеш, Ихтибар. Россиядә булачак, әле Украина репетиция гына. Аларның кайсы як менә үз ягына нәйтә, анысында башка җирләрдә дә булачак аның эш әшәкеле. Монда да булачак, бүтән илләрдә дә.